Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi tapşuların qarysız yanılıqlar çağrılışı bilen studiyada men Rimma Avzalova jirligibizde bolgan waqıйgalar turunda qısqaça. Keşiş Makarlik awılının kileşegi, eşmekarlar iş birüşide awılının tutqasıda. Fermerlar Rashid Kalimullin hem Rashid Minniğaliyev әлеге fikirni tog'in bir qat raslады. 16 dekabrda Kalimullin hem Minniğaliyev gaila fermalarının яңа turaklaарын açуу tantanасы болды. Анда район башлыгы Рамил Муллин катнашты. Руслан Калимуллин фермер хуҗалыгы 60 башка исәпләнгән заманча җиһазланган терлекләр торага төзеде. Аны ачу тантанасында район башлыгы Рамил Муллин, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиев, авыл җирлекләре башлыклары һәм фермерлар катнашты. Мөслимдә туып үсеп, Мөслимдә эшләү ул зур батырлык инде. Мөслимгә сөйнең авылда керә, Мөслимдә керә, авылларда керә. Чөнки бүген бик азларыбыз гына шундый балаларны тәрбияләй. Шуңа күрә мәдәрәсә үзегезгә рәхмәт. Шундый эш сөючән балаларыбызны тәрбияләгәнгә. Бүгенге көндә инде җирлегебездә менә Руслан зурлап 60 баш сигез савынма сарарга алынды. Аларның бүгенге 80 баш акторымда бар. Сезнең белән булган бар инде ул торакларда остагы торакта. Монысы инде менә бу яңа торак сыер савын сыерларга дип корылган торакларның берсе. Алар дәүләт программасына кирип субсидия алдылар. Дәүләт ярдәме. Район башлыгы әлеге комплекска юл салуны да уйларга киңәш итте. Кунаклар бина эшенә уздылар. Биредә савын бүлмәләре, терлек тораклары белән таныштылар. Аларның җиһазланышын карадылар. Русланның яңа торагында исә 46 терлек тәрбияләнә, аларның 22-се савым сыерлар. Районда узган ярминкәләрдә дә, якын тирә шәһәрләрдә дә Калимуллиннар тәкъдим иткән итне бик яратып алалар. Метре юлына колхоздан калган иске торакларын алып терлекчелек юнәлешендә эшләп килүче Рашид Минниғалиев исеме дә райондашларыбызга яхшы таныш. Моңа кадәр ул иске торакларны төзекләндереп эшләсә, быел 100 башка исәпләнгән өр-яңа ферма сафка бастырды. Бүгенге көндә Рәшидәбайның 68 баш сыеры, моны инде хәзер условиесе бар инде 100 башка тутырып, шушында матур иттереп эшләргә инде. Икенче елга да лавишта откормга керәм ди. Анда инде тагын грантка катнашырга да инде Рәшидәбай шундый ярдәм чыга. Район башлыгы Рамил Муллин Минниғалиевларга уңышлы эшләр теләде. Дәүләт ярдәме булды. Инде президентка рәхмәт итәсем килә, авыл хуҗалыгы министрлыгына бар менә шундый грантларны бирү әлбәттә күп түгел инде ул. Күбрәк булса инде ул районга да файдасы күбрәк булыр иде. Но инде менә үзегез шул тәвәккәлләп шушы әйберне эшләргә башлагансыз икән, ул инде бик зур эш. Моның инде хәзер шул җимешен татып эшләргә генә насыйп булса. Рашид Минниғалиев ирешелгәннәр белән туктап калырга җыенмый, киләчәктә Симертү төркем эшендә торак төзергә ниятли. Җирлек башлыгы да авылларда эшмәкәрләрнең булуы җирлек эшчәнлегенә уңай тәэсир итә дип билгеләп үтте. Авыл җирлеге инде ул эшчән кешеләргә бай. Безнең хуҗалыкларда, ташландыкларда менә күрәсез кире яңартылып, дәүләт ярдәме белән гаилә фермалары, КФХ, кошчылык белән шөгыльләнгән фермалар күп. Безнең инде эш уртаклык эшлибез инде. Миңа ярдәм кирәк булса, килеп ярдәм сорасак баш тартканнары юк. Бәйрәмнәрдә дә өлеш чыгаралар. Аллаһ шөкер инде менә бүген бу ферманы ачтык. Безгә инде бу зур куаныч. Җылы рәхәтендә бу иске фермаларда интектек бик нык аппаратлар катып. Монда инде җылы аппараттар катмый. Шул арада инде сыерлар ягына минем инде начаррак инде картайдылар да инде. Шуңа тонналар алып азрак тагы эшләргә. Эшчән кеше имәндә, ялкау кеше яфрактай диләр. Җирлегебездә имәндә егетләр булганда авылларыбызның киләчәге булыр. Фәридә Гантинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Терлекчелектә кышлату бара. Кышлатуның беренче айын ничек узган, малларга азык җитәрлекме? Август Мөслим агрофирмасының елга баш терлекчелек комплексында эшләр торышы белән Фәридә Гайнетдинова танышып кайтты. Кышкы чорда терлекчелек тармагында эш торышы белән танышу максатыннан Август Мөслим җәмгыятенең елга баш терлекчелек комплексына юл алдык. Исеменә туры килә комплексның. Биредә шуннан да һәр нәрсә уйланып, комплекс эшләнә. Бүген Август Мөслим җәмгыятенең елга баш комплексында 2000 баштан артык ире-мөгезле терлек исәпләнә. 800-ге якын сыер, 700 саулы. Ну, средний показатель дип әйтсәм инде 14-15 литр арасында бер башка сөт саула менә монда августта. Терлекләр һәр көнне иртәнге савымнан соң саф һавага чыгарыла һәм кичке савымга кадәр утарда йөри. Без барган көнне дә терлекләр көндезге прогулкада иде. Утарларга су, тоз, пешән, салам һәм силос җитәрлек ташылган. Соңгы вакытта җәмгыятьтә сөт савып алу күзгә күренеп артканнан арта бара икән. Бүгенге көндә менә уже 700 баш тана каплаттым. Шуның 250-се менә уже без аулады инде
октябрь азагынан башлап бүгенге көнгә таналар әйбәт дисәм була инде. 17-18 литр бирә башлыйлар. Беренчедән ул бер бозаулаган сыерга әйбәт показатель дип уйлыйм. Комплекста бозаулар холодный метод алымы белән тәрбияләнә һәм үстерелә. Бу алым белән тәрбияләнгән терлекләре үзләренең төрле авыруларга бирешмәү эшчәнлекләре, сәламәт һәм нык булулары белән аерылып торалар. Белгечләр фикеренчә, мондый бозауларның төрле авыруларга каршы торучанлыгы бина эчендә тәрбияләнгән бозауларныкына карый 9-11%-ка югарырак дип бәяләнә. Комплекста савым Дилаваль савым системасы ярдәмендә башкарыла. Савылган сорт 4 градуска кадәр суытылып дәүләткә озатыла. Бүген комплекста һәр сыердан 14,1-14,5 литр сөт балалар. Елгабаш комплексынан көн сайын 11 000 тонна сөт озатыла. 2020 елда август мөселим җәмгыятендә роботлаштырылган товарлыклы сөтчелек фермасының да сафка басуын исәпкә алсак, шуннан да җәмгыятьтә терлекчелек тармагында тагын бер яңа юнәлеш барлыкка киләчәк. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 22 декабрьдә энергетиклар һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтә. Бүген җитештерү процессын тормыш-көн күрешебезне электр энергиясеннән башка күз алдына да китереп булмый. Әлмәт электр шелтәрләренең район бүлеге бәйрәмгә нинди уңышлар белән килә, коллектив нинди сулыш белән яши? Әлеге сорауларга җавап Әлфинур Ногманова репортажында. Электр шелтәрләренең Мөслимдәге 1 гектарга якын мәйдан биләүче базасында иртәнге җанлылык. Энергетиклар Солмухан авылына линияларны яңарту буенча башланган эш урынына китәргә әзерләнә. Коллектив электр линияларын реконструкциялау буенча узып баручы елда да күләмле генә эшләр башкарган. Авылларда электр линияларына капиталь ремонт үткәрү юнәлешендә башкарылган эшләр белән баш инженер Марс Вафин таныштырды. Мәтрәй авылында үзәк урамында линияларны яңарттык, баганаларны алыштырдык. Иске Карамалы белән Турыш авылында 10 киловольтлык көчәнешле линияда без агач баганаларын таш багана алыштырдык. Шулай ук безнең эшләр башкарылды. Ташлыяр белән Михайловка авылында тоже 10 киловольтлык көчәнешле линияда. Шулай ук үзебезнең көчләр белән без Яңа Сәйт авылында урам линияларны, шыбыкларны алыштырдык. Хәзерге көндә Яңа Карамалы авылында эшлибез, шыбык алыштырабыз. Яңа техникалар урнаштыру буенча да күләмле генә эшләре бар. Урәзмәт зонасында 2 йөкләнешне аеру һәм һава линиялары белән автомат идарә итү һәм саклауга нигезләнгән реклаузер дигән җайланма урнаштырылган. 1964 елдан бирле эшләгән Урәзмәт участогы базасы ел башында Күбәк авылы янында сафка баскан яңа базага күчкән. Быел сыйылны инде без байтак эшләр башкардык. Аның күбесе инде основной эш инде безнең. Шушы электр линияларына, подстанцияларга эксплуатация, техобслуживание хезмәте күрсәтү. Аннан башка инде безнең жаңа гына объектларга подключениелар булды. Барлыгы 9 километр якын линия төзелде. 7 трансформатор подстанция куелды быел. Мөслимдәге кооператив урамында барган реконструкция эшләреннән дә читтә калмаганнар. Электр баганаларын күчереп утырту, һава линияларын кабельлегә алмаштыру кебек эшләр башкарылган. Соңгы елларда энергетиклар 0,4 киловольт көчәнешле һава линияларында ремонт эшләрен электр энергиясе бирүне туктатмыйча гына башкара. Узган ел электромонтерлар 10 киловольт көчәнешле линияларда эшләү өчен укуларда булып кайткан. Бездә инде бригадалар шул яхшыртып линияларны, көтүперләрне карап, трансформаторный пунктларны карап, яхшылап җөрибез инде кешене качественный энергия булсын дип шуңа тырышып йөрибез. Шул инде бу ел хәзер без былтыр работа под напряжением алып кайткан идек. Шуның буенча күпчелек эшләтәләр, утны сундырмыйча инде потребительләрдән, утны сундырмыйча гына эшләргә тырышабыз күпчелек. Энергетикларның кулланучыларны тоткарлыксыз электр энергиясе белән тәэмин итү юнәлешендәге эшләренә дә телтеш тидерерлек түгел. Заявкалар нигезендә линияларны аеру һәм кушу, электр белән тәэмин итүдә өзеклекләрне тиз арада бетерү диспетчерлык хезмәте җаваплылыгында. Безнең эш бик җиңел түгел, потому что без эшлибез под риском поражения электрическим током. Шуңа да һәрбер эшкә чыгарганда безнең бар журналлар барны. Журналларга без үткәрәбез инструктажлар, яздырабыз видеокамерага инструктажларны, аларга аңлатып, шушында кирергә, шушында кирмәскә, алар кул куйдырып чыгара эш урынына инде.
Кулланучыларга килгән һәм файдаланылган электр энергиясын исәпләүче хезмәт электромонтер, 3 инженер һәм 3 контролерны берләштерә. Ел дәверендә инде рейдлар башкарыла инде безнең һәрбер учет бит инде кешедә генә түгел, үзе безнең электростанцияларда да бар. Ул башлап станциядан башлап КТП линия, һәрбер линиядан һәм һәрбер кешедәге счетчик инде ай сайын шуннан анализ ясап, без ашак потерь дип әйтик, выявлять итеп, шулардан рейдлар башкарабыз. Шул рейдларга мендә инде үзе безнең югалтуларны табарга тырышабыз. Нидән ул кешенең счетчигы да шәмәскә может, ни доброжелательный потребительләр булырга да мөмкиннәр. Алар инде пломба өзгәнгә, счетчикның эшенә кысылганнарга, аларга инде һәрхәлдә без актлар төзибез. Актларны төзеп, сбытка тапшырып, сбыт алардан инде акчалата квитанция бирә инде, кайтара инде бу киловаттларны. Тормыш көнкүрешебезне тагын да уңайлырак, йортларыбызны яктырак итү өчен тырышучы энергетиклар һөнәри бәйрәмнәрен әнә шундый матур эшләр белән каршылый. 22 декабрендә безнең энергетиклар бәйрәме. Шу хөрмәттән минем бөтен энергетикларны тәбрик итәсем китә шу бәйрәм белән. Аларга исәнлек саулык теләргә, эшләрендә уңышлар, исәнлек булып эшкә китеп, исәнлек эшкә кайтырга. Әлфинур Нугманова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Яңа елга санаулы гына көннәр калып килә, бу чорда һәркем бәйрәм рухы белән яшидер. Район үзәгендә бу бигрәк тә нык сизелә. Мөслимдә яңа ел шәһәрчеген төзү бара. Теманы Нурия Низамова дәвам итә. Яңа ел күрке үзәк чыршы быел да Мөслим йөрәге скверында урнашачак. Бу көннәрдә чыршы урнаштыру буенча эш бара. Гадәттәгечә яңа ел шәһәрчеге дә төзелә. Төзекләндерү һәм яшьләндерү унитар предприятиесе эшчеләре чыршы тирәсендә буздан стеналар өя. Шундый ук эшне Мөслим мелиорациясе егетләре дә башкара. Сәхнә өлешен Мост җәмгыяте егетләре ясый. Мөслим хуҗалыгара төзелеш оешмасы җәмгыяте балаларга тау ясау һәм аның тирәсенә боз стена өю белән шөгыльләнә. Ел сайын шушы инде, яңа ел алдыннан біз кисәбез, ак буеннан алып кайтабыз. Бер көне кисә, икенче көне шушы стена төзибез, менә монда да хәзер арка төзәргә куштылар. Шул арка төзибез хәзер менә. Ел сайын катнашабыз. Тырышабыз, мотор булсын дип. Стеналар өчен бузны ак буеннан кисеп алып кайталар. Стена өю өчен көн салкынрак булса әйбәт ди эшчеләр. Эшне тизрәк төгәлләү өчен егетләр иртәдән караңгы төшкәнчегә кадәр эшли. Чыршыдагы утларны Мөслим утлары җәмгыяте урнаштыра. Үзәк чыршы утлары 23 декабрь көнне кабыныр дип көтелә. Абыларга ясаган бүтән мизгилләргә таулар ясадылар. Безгә шуны чыршылар куйдылар. Бүтән җирне бизәделәр матур итеп. Рәхмәт итәс килә аларга. Бик зур рәхмәт абыларга. Алар безгә таулар ясыйлар. Бүтән авылга чыршылар куйдылар. Бүтән җирне бизәделәр. Нык матур булды. Всех поздравляю с Новым годом. Ждем с нетерпением открытия елки. Придем сюда всей семьей, будем гулять. Может и горки будут. Ну посмотрим, ждем чего-нибудь необычного. Район мәдәният йорты хезмәткәрләре бу көннәрдә яңа ел тамашасын әзерләй. Быелгы тамаша үзенчәлекле булачак диләр мәдәният хезмәткәрләре. Без яңа елга әзерлек эшләрен башладык. Балалар өчен бу елны Тылсымлы кор җимешләр дип аталган әкият тамаша күрсәтәчәкбез. Инде 31 декабрь көнне барлык райондашларыбызны яңа ел бизәге дип исемләнгән шоу программага көтеп калабыз. Инде 70нче еллар стилендә ретро биюләр дә, шулай ук инде яшьләрне кызыктыра торган дәртле җырлар, уеннар, булар барысы да район тамашачысының күңеленә хуш килер дип ышанып калабыз. Яңа ел тамашасы гадәттәгечә 31 декабрь көнне тәкъдим ителә. Шул ук вакытта үзәк чыршы тирәсендә дә бәйрәм чаралары оештырыла. Нурия Низамова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Илебез бөек җиңүнең 75 еллык юбилеена әзерләнә. Шул уңайдан Мөслимдә дә масштаблы эшләр бара. Шуларның берсе район үзәгендәге Мөслим йөрәге скверында төзелүче музей-йорт. Кайчандыр район мәдәният бүлегенең автогаражы булган бинага тулысынча реконструкция үткәрелә. Бинаның фасады сквер композициясына туры китереп эшләнде. 120 квадрат метр мәйдан биләүче музейның эчке өлешенә килгәндә анда Бөек Ватан сугышы батырлары турында экспозициялар эшләнгән. Ил азатлыгы өчен көрәшнең хәлиткеч бәрелешләре турында сөйләүче экспозиция аерым игътибарга лаек. Тылдагы вакыйгалар турында сөйләүче стендларда Бөек Ватан сугышында Совет халкы күрсәткән батырлыкларны күз алларга ярдәм итә.
Батырлар йортының Мөслим Ирәге скверында урнашуы да символик мәгънәгә ия. Ил азатлыгы өчен геройларча көрәшкән ватандашларыбыз батырлыгы безнең йөрәкләрдә мәңге сакланыр. Батырлар йорты бөек җиңүнең 75 еллыгын бәйрәм иткән көннәрдә ачылачак. Районыбызда төрле чаралар, бәйгеләр оештырыла. Балалар бакчалары тәрбиячеләре дә бәйгеләрдә актив катнашалар, җиңүләр дә яулыйлар. Бу көннәрдә тәрбиячеләр тагын бер бәйгедә үз осталыкларын сыный. Ел тәрбиячесе бәйгесеннән безнең репортаж. Ел сайын үткәрелүче ел тәрбиячесе бәйгесе тәрбиячеләр арасында иң осталарын ачыкларга ярдәм итә. Кояшкай балалар бакчасы базасында узучы ел тәрбиячесе 2019 бәйгесенең муниципаль турында катнашырга да 2 дистәгә якын тәрбияче теләк белдергән. Йылдан ел яңалыкларга бай, йылдан ел тәрбиячеләребез күбрәк катнаша бу конкурсларда. Һәм бу конкурслар бик кирәк, чөнки бу конкурсларда тәрбиячеләребез йылдан ел үзләренең осталыкларын күбрәк күрсәтәләр. Яңа технологиялар, яңа төр формалар белән үзләренең эшчәнлекләрен күрсәтәләр. Бәйге барышында катнашучы тәрбиячеләр эшчәнлекләре белән таныштыралар, чыгыш ясыйлар, үзләре эшләгән проектны яклыйлар. Шулай ук балалар катнашында ачык дәресләр дә бирәләр. Мин бу конкурста беренче тапкыр катнашам. Һәм инде бик шатман шушы конкурста катнашуым белән, чөнки мин үземә дә тәҗрибәләр туплыйм, башка кешеләрнең дә эшчәнлекләрен карап, үземә бик күп тәҗрибәләр туплыйм. Һәм инде үземдә бик зур сынау үтәм. Бәйгеләрдә катнашу, җиңү яулау күпмедер чыгымнар, тынгысыз хезмәт таләп итә. Әмма бүген замана таләп иткәнчә, мондый бәйгеләр яңаша эшләү алымнарын ачарга, үзара хезмәттәшлекне ныгытырга, үз белемеңне һәрвакыт күтәреп торуга ярдәм итә. Җиңүче тәрбиячеләребез алдагы бәйгеләрдә дә уңышлы чыгыш ясарлар дип теләп калабыз. Фәрдә Гантинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Быел Казанда һөнәри осталык буенча WorldSkills дөнья чемпионаты узды. Ярышларда 60-тан артык килдән 1600-гә якын яшь белгеч катнашты. Катнашучылар 56 компетенция буенча ярышты. Эшче һөнәрләр бәйгеләре моның белән генә шикләнмәй. Һөнәри осталык буенча региональ, хәтта милли чемпионатлар үткәрелә. Мөслим аграр көллияте укучылары да әлеге бәйгеләрдә актив катнаша һәм җиңүләр дә яулый. Айбар Хамматов Мензеле районының Төгермәнҗе авылы егете. Мөслим аграр көллиятының рәтеп ябыштыру бүлегендә укый. Үз һөнәренең остасы булыр кебек. Шулай булмаса, һөнәри осталык буенча мөмкинлекләре шикләнгәннәр өчен үткәрелүче Абилимбикс региональ чемпионатында 2нче урын алмас иде. Укуымда бик ошойма, төрле өйрәтәләр, аңлаталар. Конкурста башта теге күпкәрәк китемдә, яңадан бер үткәч, янып киттем. Узган ел аграр көллият укучысы Фаиз Хаҗиев та әлеге бәйгедә 2нче урынны алган иде. Фаиз да, Айбар да Мисхәт Мөхәммәтовның укучылары. Нәтиҗәләр яхшы булды. Без инде региональ чемпионатта Айбар белән 2нче урынны алдык. Хәзер дә шөгыльләнәбез, Алла бирсә, 2нче елда үтәргә тиеш. Бу ярышларга ишүдә без инде шөгыльләнеп, үзебезнең осталыкны арттырып, һәм тагын да җиңергә исәбебез бар. Рәтеп ябыштыруның төрле усуллары бар. Аграр көллият укучылары аларның һәрберсен өйрәнә. Өйрәнү вакыты 2 елда 10 ай. Көллият укучыларыннан тыш мәктәп балалары да рәтеп ябыштыру һөнәрен үзләштерә. Мин 8нче класста укыйм, апаем 7дә укый. Безнең дәрештән киләбез. Безгә шушы кружок без беренче ел гына йөрибез әле. Трубаларны свартып ябыштырабыз, тимерләрне свартабыз. Чемпионатный опыт, он неоценим. Это 20 дней тренировок будет равен одному чемпионату. Там психологическая нагрузка, все это ответственность, они чувствуют себя, переживают, другое оборудование, другая обстановка, там другие правила немножко. И они за сварочным столом от юниора 4 часа сидят, работают. Мөслим урта мәктәп укучысы Салават Фәттахов көллияткә дәресләрдән соң килә. Салават узган ел юниорлар арасында узган региональ чемпионатта 3нче урынны алды. Быел шушы ук бәйгедә зурлар категориясендә катнашып 5нче урынга чыкты. Хәзер мин 10нчы класста идем. Анда хәзер уже экзаменга начинаем готовиться. Поэтому тренировок поменьше стало. Начало на сварку ходить поменьше. Из-за этого у меня навык что-то немножечко понизился там в некотором степени. Ну там и участники сами были сильнее, они
специально на сварщика учится. Болашак ретеп ябыштыручылар агромастер компаниясына һәм тимерче җәмгыятенә рәхмәтле. Алар биредә практика үтә. Эшмәкәрләр көллиятен ретеп ябыштыру материаллары белән дә тәэмин итә. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Үсәргә, үзен күрсәтергә теләүчеләр өчен мөмкинлекләр җитәрлек. Спорт белән кызыксынучылар өчен бигрәк тә бадминтон белән дә, көрәш яки йөзү белән дә шөгыльләнергә була һәм башка спорт төрләре дә бар. Теләк кенә кирәк. Балалар һәм яшүсмерләр спорт мәктәбендә эшләүче түгәрәкләр турында Фәридә Гайнетдинова. Мөслим гимназиясе базасында эшләүче йөзү бассейнында иртәдән алып кичкә кадәр укучыларны очратырга мөмкин. Иртәнге якта бердә дәресләр узса, төштән соң бассейнга йөзү секциясына йөрүчеләр килә башлый. Безнең инде спорт мәктәбендә именно йөзү отделениесендә 6 группа эшләп килә. Бу безнең кичкенәләр группасы 3 группа, бу безнең 7-8 яшьлек балалар, 1 группа кызлар группасы һәм 2 группа малайлар группасы. Һәрберсендә 14 бала һәм уллар группасы бар. Уллар группасы безнең инде тоже 5-нче ел 5-6 класс балаларының комплектация ителгән. Беренче сыйныфтан алып өлкән классларга кадәр укучылар бассейнда яратып шөгыльләнәләр. Йөзү буенча төрле күнегүләр ясыйлар, йөзү алымнарына өйрәнәләр. Мин йөзәргә бик яратам. Шуңа 2нче елга да монда йөрим. Бу түгәрәккә йөрим. Мин яратам аны, потому что ул миңа йөзәргә өйрәтә һәм миннән итә. Видеолар бирә миңа, сәламәтлекне бирә. Тышта да рәхәтләнеп өйгә кайтырга ярый. Мин беренче класста укыйм, мин йөзүне яратам. Шуңа да йөзү түгәрәгенә йөрим. Бер ел йөрдем. Беренче сыйныфта гына укысалар да, малайлар кызлар үзләренең шын йөзү осталары икәнен күрсәттеләр. Йөзү сәламәтлекне ныгыту өчен хезмәт итә. Шул ук вакытта гәүдәне төз, мотор формада саклау өчен дә бик файдалы диеләр алар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Мәгариф темасын дәвам итеп, бүген мәктәп белән балалар бакчасы арасында хезмәттәшлекне ныгытуга зур игътибар бирелә. Дәвамчанлык дип атала бу. Бүген Карлыгач балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр Мөслим лицейында кунакта булды. Чара дәвамчанлыкны ныгыту, балаларны мәктәп белән таныштыру максатында оештырылды. Бу балаларга үзенә ошаган мәктәпне дә сайларга булыша. Мөслим лицейы берничә балалар бакчасы белән тыгыз элемтәдә эшли. Бердәм хезмәттәшлекне тагында ныгытып, ике арада төрле очрашулар, дәресләр үткәрелә. Карлыгач балалар бакчасының мәктәпкә әзерлек төркеме балалары бүген лицей белән танышырга килде. Алар лицей тормышы, андагы кабинетлар белән таныштылар. Biz indi балалар бакчалары белән теләктәшлектә эшлибез. Аларны инде үзебезнең мәктәпкә алып килеп, лицейга алып килеп, төрле класслар белән таныштырабыз. Яңа җиһазландырылган оборудованиеларда аларны эшләтеп карыйбыз инде. Бу инде киләчәктә үзебезнең мәктәпкә киләсе балалар тагын да мәктәп белән якыннанрак таныш булсыннар дигән максаттан эшләнелә. Балалар иңелек спортзалда шөгыльләнделәр. Информатика кабинетында алар компьютер, ноутбук эшләвен карадылар. Интерактив тактада үзләре эшләп карадылар. Робот техникасы кабинетында пульт ярдәмендә эшләүче машиналарны да күзәттеләр, үзләре дә уйнап карадылар. Алар бик кызыксынып, укытучыларны тыңлыйлар, төрле сорауларга җавап бирәләр. Кызыклы уеннарда менә аларга бигрәк тә информатика бүлмәсенә керү бик тә ошады. Һәм инде шулай ук робототехника бүлмәсе дә бик күңелле итеп уеннар уйныйлар. Лицейда балаларга бик ошады. Алар киләчәктә бирегә укырга киләчәкләрен дә белдерделәр. Шунысы мөһим. Бүген мәктәпләрдә заманча белем һәм тәрбия бирү өчен бөтен мөмкинлекләр бар. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Бездән аерылмагыз, безнең белән калыгыз.
Татмедианың 3 һәм оннан да күбрәк басмасына языл һәм призлар уйнатуда катнаш. Квитанция копияләрен почтага җибәр һәм телефоныңны күрсәтергә онытма. Укы һәм ут. Дим, скорее гости придут с минуты на минуту. И поаккуратнее с бабушкиным сервизом. Да, мам, хорошо. Хорошо, что ты не порезался. А какие следы вы оставляете на своем ребенке? Управление Федеральной налоговой службы по Республике Татарстан напоминает, узнать о наличии налоговой задолженности можно в личном кабинете на сайте Федеральной налоговой службы России и на едином портале государственных и муниципальных услуг, а также обратившись лично в налоговый орган по месту учета и в отделение МФЦ. С наступающим Новым годом! Ваши налоги идут на добрые дела. Каждый день я просыпаюсь с мыслями о том, что могу сделать мир лучше. Пускай это не что-то масштабное. Возможно, этого даже никто не заметит. Но для кого-то это ощутимая помощь. И мне не нужно от них громких слов. Я все вижу в их глазах, в их улыбках. А о чем мы ее попросим? Хочу знать пароли от всех мобильных банков. А как ты их запомнишь? А пусть они все будут одинаковые. 1, 2, 3, 4. Есть! Тяни! Если вы сами им не расскажете, никто не расскажет. Берегите ваши секретные данные от мошенников. Узнайте больше на fincult.info. Красота народов проявляется в их языке и культуре. Творить может каждый. Культура объединяет. Татарстан – наш общий дом. Все больше семей в России думают о надежности своих сбережений. Нужен семейный совет. Что выбрать? Государственные гарантии, высокий доход по хорошей ставке или простоту в пару кликов? Мы объединили все, что вам важно. Облигации федерального займа для населения позволят сохранить и приумножить сбережения, инвестировав под гарантию государства. Приобретайте облигации в отделениях банков-агентов и онлайн. Грамотный семейный совет для всех. Пожарные извещатели крепятся с помощью саморезов, не требуют питания от электросети, а заряда батарейки хватает на долгий срок. В случае возникновения пожара датчики срабатывают моментально, издавая пронзительный звук. Эффект максимальный.